Кыңгыраулы мәктәп еллары күңелдә кала торган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслар белән дә таныштыра. Һәркемгә үзе һәм мәктәп кадерле һәм якын. Шул уңайдан безнең сезгә яраткан лесхоз мәктәбебез турында күрсәтеп китәсебез килә. Яшьләрне патриотик рухта әхлакый тәрбияләү бүгенге көннең мөһим проблемаларының берсе. Укучыларда патриотик хиссат тәрбияләү һәрберебезнең бурычы. Халык элек-электән үк кешеләрдә, бигрәк тә яшь буында, туган җиргә, ватанга мәхәббәт, ата-анага, өлкәннәргә хөрмәт, итагать, хезмәт сөю, һөнәргә, белемгә омтылу, сабырлык, гаделлек, тыйнаклык, юмартлык, пөхтәлек кебек күркәм сыйфатлар тәрбияләгән. Шул уңайдан безнең мәктәбебездә февраль ае патриотик айлык дип игълан ителде. Һәрбер класс укучылары бу айлыкта актив катнаша. Хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезгә үзебезнең чараларыбызны тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз. Чараларыбыз әлбәттә иртәнге линейка белән башланып китә. Равясь! Мирра! Равнение на флаге! Флаги нести! Шагом! Марш! Стой! Направо! Гол! Елдагыча безнең мәктәптә патриотик айлык кысаларында Ажаган уены оешкан һәм актив рәвештә үткәрелә. Моңа укучыларыбыз бик теләп катнашалар һәм уңышлы нәтиҗәләргә ирешәләр. Бу Ажаган уены эзлекле рәвештә алып барыла. Укучылар ике командага бүленеп, төрле спорт, хәрби уеннарында актив катнашалар. Быелгы Ажаган уенда ике командада дуслык җепләрен өзмичә, бер тигез баллар белән тәмамладылар. Ажаган уены укучыларга патриотик тәрбия бирүдә бик мөһим чараларның берсе булып тора. Спасибо героям, спасибо солдатам,
что мир подарили тогда, в 45-м. Вы кровью и потом добыли победу. Вы молодыми были, сейчас уже деды. Мы эту победу вовек не забудем. Пусть мирное солнце сияет всем людям. Пусть счастье и радость живут на планете. Ведь мир очень нужен и взрослым, и детям. O'quvchilarni patriotik ruhda tarbiyalashda tubandagi sanab ketilgan choralar pedagogik ishlanishning bir өлешегенә. Әйе, хәзерге шартларда туган илгә мәхәббәт тәрбияләү җиңел эш түгел. Ватанпәрвәрлек ул барлык гражданнарда, кемнең кем булуына карамыйча, илгә файда китерү өчен тырышып эшләгән җәмгыятьтә генә була ала. Ватанпәрвәрнең хезмәте илгә бәла китермәскә тиеш. Ул бүгенге уңыш, отыш белән яшәмичә, киләчәге турында кайгыртырга бурычлы. Балалар күңелендә өмет, киләчәкнең матур булуына ышаныч уяту укытучының төп вазифасының берсе. Дәрестән тыш эшчәнлек мәктәбебездә белем бирүнең аерылгысыз бер өлеше булып тора. Ул федераль дәүләт белем стандартын тормышка ашыруда да зур роль уйный. Дәрестән тыш эшчәнлек уку-укыту нигезендә алып барыла. Аның планы төзегәндә балаларның шәхси үзенчәлекләрен һәм ихтыяҗларын исәпкә алынды. Балаларның сәламәтлеген саклау, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау буенча дагы планны эш алып барабыз. Мәктәптә барлыгы 2 спорт түгәрәге, бассейн эшләп килә. Шулай ук укучылар суды модельләштерү, кәрзин өрү, яшь пешекчеләр, театр, вокал түгәрәкләренә дә йөриләр. Табигатьне кичкәдән үк ярата, аның матурлыгын тоя.
Күрә белгән кеше бер кайчан да каты бәхетле була алмый. Без исә балаларны шәфкатьле, мехрибанлы, мәрхәмәтле, кешелекле булырга, табигатьне яратырга өндибез. Сүзебез безнең беренче елны эшләп килүче яшь натуралистлар түгәрәге турында булыр. Бу түгәрәккә барлыгы 15 укучы йөри. Алар бик теләп йөриләр. Яшь натуралистлар түгәрәгендә без имән алмаларыннан, ягъни ырылардан язу карасы ясарга өйрәндек. Бу алмаларның эчендәге тылсымлы җан иясен, ягъни орехотворкаларны микроскоп аша карадык. Шулай ук әлеге түгәрәк кысаларында без дару үләннәренең файдасы турында өйрәнәбез. Мәсәлән, бер дәрестә ромашка төнәтмәсен ясап балаларның күзләренә куйдык. Диңгез тавышы кушып, үзенә күрә бер рәхәт юл ясадык. Моннан тыш урман музеена, дендрологик бакчага, экскурсияга бардык. Көннәр җылыткач алга таба безне яңа проектлар көтә. Ул турыда әлегә сер булып калсын. Сайрасын алтыңда сандугач, китмәсеннәр зәңгәр бу күлләр. Җир йөзендә тормыш дәвам итсен, саклык җире безнең кешеләр. Син табигать баласы, әйе, без бит табигать баласы. Хәзер сүзебез беренче елны эшләп килүче яшь кулинар һәм кулинар осталыгы түгәрәге турында булыр. Яшь кулинар түгәрәгенә 3-4 сыйныфта укучы кызлар йөри. Кичкенә булсалар да барлык теоретик, практик белемнәрне дә бик тиз үзләштерәләр. Укучыларга аеруча практик өлеш кызыклы. Алар күмәкләшеп үз куллары белән ризык әзерлиләр, аны бергәләп тәмнәп карыйлар. Аларга менә шул сөенеч китерә. Ялгыш кына да берсенең дә түгәрәккә керми калганы юк, бик теләп йөриләр. Кулинар осталыгы түгәрәгенә 5 сыйныфта укучы кызлар һәм малайлар йөри. Аш-су өлкәсе белән бәйле булса да, ризык әзерләүдә малайлар да бик теләп катнаша. Уку елы башында без салатлар ясарга өйрәнсәк, соңра беренче ашлар, икенче ашлар, алга таба ит, балык ризыклары әзерләргә өйрәндек. Хәзер исә сөт, камыр ризыкларына күчтек. Бүген укучылар белән без иремчектән печенье әзерлибез. Яшь кулинар түгәрәге башланышын белгәч, мин бик сөенеп анда язылдым. Әнсә Тимерҗанны һәр түгәрәктә, һәр ризыкны ничек әзерләргә кирәклеген яхшылап аңлата. Без бергәләп нинди бик күп тәмле ризыклар әзерләп карадык. Миңа иң ошаган манты пешерү булды. Мин аны өйдә хәзер үзем әзерли алам. Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Шуңа өчен сыйныфташ егетләр белән бу түгәрәккә йөрергә булдык. Әни бик сөенде инде. Хәзер өйдә ашарга әзерләгәндә аңа гел булыша. Түгәрәктә алган белемнәрне кулланып карарга ярата. Кыз кеше ашты бүлмәсендә үзен иркен тотарга тиеш. Шуңа кулинар осталыгы түгәрәгенә без сыйныфыбыз белән язылдык. Без анда төрле ризыклар гына пешермибез, теорик белемнәрне дә алабыз. Мин ул түгәрәккә бик теләп йөрим, гомумән безнең бөтен сыйныф анда бик теләп йөри. Пешергән ризыкларны ашагач таңында күңеллерәк була. Нинди генә мәктәп булмасын, анда төп фигура булып укытучы һәм коллективны җитәкләүче директор зур роль уйный. Коллектив белән яшь энергиялы, белемле Дәүләтшин Ниязел Гизова җитәкчелек итә. Ул үз үрнәгендә укучыларны да, укытучыларны да яңа үрләргә өнди. Бу уку елында безнең Лесхоз урта мәктәбенә Нырты мәктәбе укучылары һәм укытучылар коллективы кушылды. Әмма дә ләкин башлангыч сыйныф укучылары барлык уңайлыклары булдырылган филиалда белем алуларын дәвам итә. Барлыгы 12 укучыга 5 укытучы белем һәм тәрбия бирә.
Biz оқытушыларыбыз келешекте де мәктәптен яулаған казанышларын тагын да ныгытырлар, укыту тәрбия эшендә олы биекләргә ирешүгә вакытларын да, кешеләрен дә кызалмаслар дип ышанып калабыз. 2023 ел Россиядә педагог һәм остазлар елы дип игълан ителде. Шул уңайдан без сезнең Лисов орта мәктәбендә күп еллардан бирле туган тел һәм әдәбияты фәнен тирәнтен өйрәтүче остазыбыз Баширова Мәйсәрә Нәҗип кызы белән якыннан таныштырып китәсебез килә. Сүзне аңа бирәбез. Мин Баширова Мәйсәрә Нәҗип кызы шушы мәктәптә туган тел һәм әдәбияты фәне укытам. Кичкенәдән укытучы булырга теләгән хыялым тормышка ашып, менә инде 33 ел укытучы булып эшлим. Яшь буыңа белем һәм тәрбия бирү, аларны саклау, үз телеңне үстерү бу миңа тапшырылган изге бурыч. Әйе, укытучы булуым белән бәхетле мин. Бик күп бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннар алдым. Ел сайын үткәрелә торган район һәм республика күләмендә үткәрелә торган олимпиадаларда да призлы урыннарыбыз бар. Менә 8-нче сыйныф укучысы Тапайкина Арина 4-нче тапкыр инде республикада призлы урын алып кайта. Яраткан укучыларым, хөрмәт иткән әти-әниләрем, яраткан һөнәрем бар. Хезмәтем минем мәңге картаймас, шатлыгым чыганагы. Әйе, бу чыннан да шулай, чөнки мин укытучы. Сүзебезнең ахырында, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең барыгызга да сулык сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, чиксез бәхетләр һәм хәерле матур тормышлар теләп калабыз. Кабат очрашларга кадәр сау булыгыз. Поищева, йолан тепигре окаяннар миңа таба. Барыр йолам иркен басу кырлар аша үтә. Ога мине янар ушак булып өмет көтә. Барыр йолам иркен басу кырлар аша үтә. Ога мине янар ушак булып өмет көтә.